Түземсізлік белән урып җыю башлануын көтүче механизаторлар арасында Сергей Краснов та бар. Ул Зейшикер агрофирмасыннан. Тәҗрибәле комбайнчы 25 елга якын икмәк суктыруда катнаша. Быел да яхшы уңышка өметләнә. 2000 жылларда алай урожай андай юктулие. Хәзер урожайлар Аллаһка шөкер. Зур күп. Уңышлар булай матур күренеп тора. Исән сау бәлки еш кенә җыеп алырга язсын. Булай урожайларны әйтмим начар дип. Яхшы урожай була берса. Махсус комиссия урып җыюда катнашачак техникларның әзерлеген тикшерә. Зейшикер агрофирмасының быел 16 комбайны ел уңышын җыюда катнашачак. Бүгінгі күндә қарала 16 зерноуборочный комбайн, алар бүленәчәк 2 отрядка. Алар механизатор белән бөтенесе комплектованы. Безнең задача 12 000 гектардан артык суктырырга. Бүгінгі күндә икмәкләр 18% влажность стадиясында. Комбайннарның бөртеклеләрне югалтмау дәрәҗәсе тикшерелә, ягулык материаллары, запас числәр дә җитәрлек, техника куркынычсызлыгы, хезмәткә түләү шартлары турында да сөйләштеләр. Как и в прошлые года, планируем, значит, премиальный комбайнером, который обмолотил 3800 тонн и плюс, значит, 50 тысяч премии, 3500 до 3800 это 40 тысяч, и 3200 и до 3500 300 тысяч. В прошлом году вот эту премию получили 20 человек. Комиссия Восток агрофирмасы игенчеләренең дә әзерлеген тикшерде. Алар да 100% әзерлек белән старт биргәнлегенә көтәләр. Район башлыгы комбайн руле артына утырачак һәр механизатор белән аралашып, уңышлы эшләр теләде. Һава торышлары уңайтырса, 4-5 көн эчендә аграрийлар икмәк суктыруга керешәчәк. Узган ел Зей районы урып җыю эшләре буенча республикада алдынгылар рәтендә булды. Быел да уңыш әйбәт булуына өмет зур диләр. Яз көнендә без кырбатурына машина куябыз. Быел инде менә 3 миллион 700 мең премия биргән идек язгы Сабан туйда да. Күз көнендә уңыш бәйрәменең көнен билгеләдек. 24 октябрьдә ала бирсә, шу көннәрне казып бетергәннән соң без бер атнадан соң уңыш бәйрәме үткәрәбез. Әйтәсем килә инде быел да кызыксындыру чараларын карадык. 150 мең тонна икмәк җыеп алабыз икән район буенча инде комбайнерның беренче урынны алганына машина булачак Алла бирсә. Район кырларында 45 комбайн эшләячәк. Зей игенчеләре алдында 40 мең гектарга якын мәйданнан бөртекле 10 мең гектардан техник культураларны җыеп алу бурычы тора. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.